Бұл соңғы тема, шоңғыра сабыр болыңыз енді біраз. Мен айтырға тиешті бәлки не үшін мен бұл темаға алынған, чөнки мен татар альтернатив музыкамен шүғыленем, башқұрышы боларақ та, бұлдырышы боларақ та, яғни мен қазір мәселен Ями Music Label'ның концерт директоры, біз концерттар ұйыштырамыз, альбомнар шығарамыз. Мәселен, душанбе күні біздің лейблда Зүлі Камалының яңа альбомы шығачақ, 6 күн ерату. Аның копиясы 2 кішіде бар, Минихановта, һәм нерді кеше Алмаз есімді егітті. Вот менде негедер жоқ, Алмазда бар. Ол аны ғұмен енді Йылдыз Минуллин шығырларын жазған еді. Онда Мубай жырлы бір жырда енді бұл альбомға бірнеше ел ой вақытында ақша жиылған еді, краудфандинг етіп ендеме. Һәм міне қазір шығараны, душанбе күні біз, по-моему, Соль барында шынды теге тыңлату сессиясын ұздырап. Кіші келе енді һәм тыңлай. Қазір кіші негедір шылай ішләмей, білмейм негедір. Жиылар да музыка тыңлайлар матур етіп. Һәм нәсен башын, татарыш альтернатив музыка енді. Міне ілік болған лектор сөйлейді Ильхам Шакировлар білән Альфия Авзалова турында. Һәм бірінші менің шынды жоқ тема енді. Татар альтернативасы ғұман шынды сәйір бір әйбір, аның түшіншесі бар, жесімі юк кебік. Дүмен татар альтернативасы әйкен әйбірні мен 2004 жылларда Алия Сабирович есімді журналист кіртті, ол қазір Татпаритов сайтында эшлей. Һәм ол андай вақытта ғана барлыға кен Алқанат, Түркімен, енді Мубайны, һәм тағын бірнеше шындай башқарышыны білгілейді. Татар альтернативасы едіп. Һәм ол, әлбәтті, ол альтернатива сөзін эстрадаға альтернатив боларақ қоланайды. 2019 жылда бек сәйір ол теманы көтеріге, шынки, мәселен, әйтеді альтернатив ол жанлы музыка. Жанлы музыка болса, яғни террорышта музыка инструментларда ойналадырған. Қоя мына біз рэперларына көрттік. Мәселен, рэпер ол бет алаш тағын да қотырақ, тағын да жанлырақ қой вақытта. Секірелер, қышқыралар, кіші білен оралашалар. Алар шулай альтернатива. Кіші әйті ярай, алайса болсын, мәселен, алар өз жырларын жырлылар. Лекен де қазір татар эстрадасында бар кіші, олар өздері жырларын башқаралар да, язалар да, аранжировкалар язалар да, түркімлерін де жиялар. Міне кіші әйті, ярайса, міне минусқа ғана матур костюмдарда шығушы кішілер эстрада, мәселен, шілперемендер, ансамбльға қушылу бұл альтернатива. Лекен, мәселен, бар Илгиз Шайхразиев, да, бек матур кейіне, һәм музыкантлар бұны ойнай. Бана қая кіртесін эстрада, мол, қойық так шейті эстрада, әбейіңе ашы екен эстрада екен, әбейіңе ашама екен альтернатива деп. Көп проблема бар. Әмі эстраданың нендей плюсы бар ғылмен, оның бар тарихы. Сесилеген тарих, барлыққа келді, мәселен, радио, һәм біздің юлдызлар балаққа келе. Шенки кішелік тыңдалшыны білмеген бет, нұншықтыр, аңға күл уақыты келмеген, то есть концерт боларға тиеш, жыршы келді, жырлады, жыршы кетті, жыр жоқ. Пластинка да бар, бәлкі бар. Мұнда радио, гүл яңғыры, әр күнні, бүрік жырлар, һәм шындай поп сфера барлыққа келейінді. Яғни кіші бұл кішілерге күніге, һәм эстраданың бар шындай тарихы біз айтабыз. Міне Вахапов фестивалі бар, һәм шығандыр бір Ғафойдық Сейдус Кахиров айтам, мен Вахапов традициясын давам етіші. Біз іштәбіз бұларына дебінде. Альтернатив яғынан көп нәрсе проблема тудыра. Мәселен, har bir lектор шул турда сөйлейді, мәғариф системасы турында. Мен гілі ойлайдым, неге, мәселен, рус рок музыкасында бар 60-ші жылдарда барлыққа келген түркімлер. Алар демек башта инглише жырлағандар еді, анар күштер рус тіліне. Машина времени, аквариум сіз барғызды бірістер енді. То есть алар неге біз инглиз тілінде жырға тиеш, біз өз тілімізде жырлысы келебі. Шақырда ешавше егітлер. Неге татар тілінде, алар бит шулай вакуумда ешемегендер, алар бит шулай да рок музыканы ешеткендердер еді. Неге алар көшмегендер татар тіліне. Проблема шындай, бүттін шақырда ешавше татарлар уақытта татарша сүйешмегендер. Татарша сүйешмегеш, неге аларға татар тіліне көшерге? Алар бұғман аны білмейлер. Ол неге барлыққа келді? Шенки 40-ші жылдардағы факультатив татарша үйрену системасы. Мына кеше Тоқай премиясын Надир Альмеев алды. Надир Альмеевның әйтісі Усман Альмеев, бүйік шондай данлықлы жыршы, операның башында тұрған кіші, Надир Альмеев татарша бүйік нашар сүйеші. Ол татар сәңғатының бір вақилі, ол Тоқай, башқа дәрдемен шығыларына бағышланған шондай әсерлер рәсімлер жасаған. Мен татар шерінмәдім, шенки менің бірден бір темайды бір шул шимбә күнні бір дәріс. Һәм
Шуңа күрә мәсәлән безнең хәвәскәр рок төркемнәр юк. Һәм без гадәттә альтернативаның тамырларын менә филармония коллективлардан эзлибез. Менә сезгә куйганнар иде җырны Идел буе каеннарында. Мин искә төшерәм, бәлки онытансыздыр инде. Менә ул. Яңгырыймы ул, яңгырыймы, белмим. Әйе. Башы гына. Һәм менә бу риф. Бу җыр бер 60-70-ләр рубежында язылган инде. Һәм менә башка җыр. Бу цитата дип атала. Аңа шушы. Илхам Шакировның ансамблендә, Идел ансамблендә төп җитәкче иде Вадим Усманов иде. Вадим Усманов ул хәзерге Оскар Усмановның әтисе. Һәм ул әйтә, без бит теге вакуумда яшәмәгән кеше, без тыңлыйдык нәрсә чит җирләрдә уйныйлар, безнең пластинкалар бар. Самый кызыгы әйбер инде бөтен миңа диктор теге гел рәхәт итеп китә шулай бердән күпчелек менә шул татар эстрадасын, татар антесы булдырган кешеләр, ул рус кешеләре. Алар җиңелчә генә татар музыка уйнаганнар, татарча сөйләшкәннәр, ничек татарча җырлаганнар хәтта. Шуңа күрә менә Шакировта күп татар музыкалары да рус музыкалары булган. Әлбәттә, менә шул ишеткәннәр бу Дорс исемле төркемнең көе Hello I Love You дип сатыла һәм алганнар. Бик җиңелчә. Мәсәлән, башка мисал бар. Менә узган лекциядә әйтелмәгән Вафира Гыйззәтуллина. Менә Гашык бу син миңа. Монда инде шигырьләр әйтелә. Токтагыз хәзер. Менә. Тем инде. Давай, менә. Менә тыңлагыз пианиноны. Вальс темп ритмында язылган. Ама нарып қоябыз мына мұны. Бұл шылай 64-ші жылда жазылған Animals түркіменің The House of Rising Sun, шындай халық жыры енді. Мәселен шылай, то есть, яғни, әлбәтті, татар альтернативасы ол күн баташқа қарай. Чөнки бүтін альтернатив музыка Гуман без белгән инде, ул көнбатыш музыкасы. Ул шул бизнес белән бәйләнгән, кем күбрәк музыканы сата, шул күбрәк дигънта ясый. Димәк, әгәр син мәсәлән телисең икән рок музыка уйнарга, син һичшиксез теге төрекләргә дә карамыйсың, белмим, Гарәбстанга да карамыйсың, Кытайларга да, бәлки аларда бик кызык музыка бар, ләкин синең теге аңа ул музыка ничектер керми. Һәм син башка җирдән эзли башлыйсың. Һәм Илхам Шакировта, Әлфия Авзаловада андай әйберләр бар иде. Мәсәлән, Әлфия Авзаловны куябыз да. Сагыну җыры. Башы. Менә музыка яңгырый, тавышы юк әле. Әгәр сез музыканы куялар, сез әйтә алмассызмы, бу кайсы илдә язылган музыка? Сез белмичә, менә бу шундый музыка мәсәлән Төркиядә яңгырый иде, 60-нчы елларда. Бу сагыну җыры. Тавыш керә һәм барысы да үзгәрә. Әйме? Мәсәлән, бик кызык пример бар хәзер табам мин аны. Бик яратып тыңлый калыкта. Илхам Шакировның бар синең хакта дигән версиягә бар. Синең хакта. Менә башын тыңлыйбыз. Ягъни барабаннар, бас белән уйныйлар, шундый теге көнбатышта грув дигән әйбер бар. Бер-берсенә тәңгәл килмиләр, шуңа күрә синең тәнең кайда алга ашкына кебек. Һәм флейта тирәли йөри инде аларда. Һәм тавыш керә. Все, барысы да үзгәрде.
Чөнки бу минем шәхси лекциям инде. Менә минемчә Илһам Шакиров аерым җырлый, әйме? Музыкант аерым җырлый. Яки алар зур проблема менә бу әйтәләр бит, көнбатыш белән көнчыгыш алар бер кашан да очрашмастыр. Бу бик төрле культура. Әйме? Һәм әлбәттә менә татар эстрадасының шундый бер зур плюсы бар, бит. Эльвира Камалова шул туры әйтте. Без үз татар музыкасын менә бу 100 елда тудырдык. Без бит бу музыканы язганда, мәсәлән, Мунасипов музыканы язганда, ундыр борынгы традициягә карамый, ул бәлки Сайдашев, Яхинга карый күбрәк. Ул вакытка карый. Без шундый кыска гына тарих булгач, менә безнең бүтәнбез тарихыбыз. Әгәр дә без 16-нчы гасырга керәбез икән, ул бүтәнләй башка музыка булыр иде. Татарлар традициясе аның теге чыганаклары юк, ул әйтә алмый. Менә 60-нчы елда минем әйтүем менә була уйнаган иде, ә мин бәсәм башкача уйный башладым, әйме? Аның тарихы бүтәнләй кыска. Минем истәм менә теге елны узган иде Таткүл фест исемле фестиваль, һәм анда төп сәхнәдә Нурбәк Батулла алып баручы иде. Нурбәк китте Ку фестивален күрсәтергә инде, анда актер, һәм мен әйтәм, әйдәгез мин әйдә чыгым әле Зульфия Камалованы тәкъдим итим дим инде. Чыктым, шулай торам, теге бик дулкынланып торам инде, мин көне буе җылап, кычкырып йөргән идем, чөнки бик бәхетле көн иде минем өчен инде. Мен әйтәм, менә Зульфия Камалова 2004 елда НКЦ Казанда үзәктә биргән иде концерт. Ул килгән иде беренче тапкыр. 30 яшендә, ничәм яшендә анда, һәм ул вакытта бер нәрсә алмады. Вот мен әйтәм, мин ул хисне хәзер дә менә күз алдына тора инде, син тыңлыйсың, һәм бу музыка бер нәрсә дә ошамаган. Менә син чыктың Сүндердән Татарстан радиосын, Болгар радиосын, анда яңгыраган иде Айдар Фазрахманов, мәсәлән, Шаба поезд шаба, әйме там. Шаба поезд шаба. И монда чыга Зульфия Камалова һәм җырлый мәсәлән менә моны. Ошаган бу эстрадага, ошамаган, әйме? Монда бүтәнләй башка чыганаклар сизелә. Монда беренчедән әлбәттә көнбатыш музыкасы, Гарәбстан музыкасы, гомумән башында икенче world music, мировая музыка. Ягъни син мәсәлән ишетәсең, Африка барабаннарын аласың да, Африка барабаны кызы булган. Я син ишетәсең, син Индонезия булган гамилан, ягъни шундый белмәчектәргә инде металлдан ясалган пластинкаларга бәрәсен, ул төрле тавышлар чыгара. Мәсәлән, монда сизелә инде Зульфия Камалова Австралиядә яшәгәч, ул шундый дөнья кешесе, ул төрле өлкәләрдә музыканы ала. Һәм аның икенче бар шундый кызыклы чыганагы инде, һәм чыганагы ул Сарапулда туган кеше, ул шундый тауларга, туристларга, турист булган, кайвакыт әйтәләр дип, мин 3 көн трубканы алмадым, чөнки мин походта булган идем. Палатка белән, һәм ул КСП ярата, бардовская песня, Высоцкий, Визбор һәм фалан тегән. Шуңа карап һәр җырларга шундый авторлык җырларына тартыла. Ягъни монда беренди теге татар эстрадасына булсан, татар композиторларга булган элемтә юк. Бердән-бер әйбер ул тел. Кеше татарча җырлый. Татар җырына әверелдерәме татар теленә? Ул зур сорау вакытта. Һәм мәсәлән, без кисәк инде мәсәлән Илһам Шакиров белән Фавзалова булса шундый, анда менә музыкантлар аерым, җырчы аерым, алар ничектер менә модага әйреп телиләр инде нәрсәдә заманча булырга. Мәсәлән, бар сәйяр төркеме. Сәйяр төркеме менә шул синең хакта тыңлыйбыз без. Җырын. Сәйяр гомумән шундый бердән-бер зур татарча иҗат иткән, бәлки Казанда яшәгән төркем. Минем әни әйтә, бу минем яраткан төркемем ди. Мен әйтәм, нигә син миңа 30 ел буе шуның турында әйтмәдең? Монда сизелә инде, кеше башкача җырлый. Моңланмый. Теге синең хакта дип җырламый бит ул. Синең хакта дип җырламый, тыныч кына, әйме? Туры җырлый. Көнбатышча җырлый. Һәм башка сәте сорау тора, кайвакыта мен кеше әйтә, менә бездә алай җырламыйлар дип. Безгә менә моңланып җырларга тиеш. Һәм менә Али спектаклендә мәсәлән кеше бөтенләй башкача җырлый. Сез баргансыз, бәлки Алифкә кем менә соңгы лекция килмәгән иде, алар Алифтә булгандыр дип үмитләнәм. Әйе. Яисә сезгә башка теге оправдание юк. Һәм анда җырлый, туган тел туры итеп җырлыйлар. Әйеме? Моңлану минемчә, менә минем фикерем ул, менә
15-52-ден соң барлыққа келген шынды ешіріну біраз тегі. Біз қорқып біраз тегі, мұңланамыз енді. Бізде хасрет көп, бізде ғұрырлық аз. Әгер сен ғұрырлық, сен отташа басын сен екен, сен жырлы сенде міне туры етіп. Мен шындай ғұрыр, мен бізіне, бүтінізіне қазір суям. Қорқығыз менен. Шындай, обет юғалды қазір, әйме? Кіші бір украуышта жырлы алмай, амында шулай сезілі. Міне кіші сәйер түркімі болай жырлы. Mesela бар Хужан Срединичем жырлары, аны шулай Ренат Ибрахимов жырлы еді. Амында бүтінлей заманша музыка. 70-ші жылда, кім міне 70-ші жылдарда еш болған, мұнда бүтін элементларны сезі. Мұнда шындай туры бит, гитара ішкәртілген шындай фленджер эффекті бар, анда демек шындай гіл тауыш әлейіне кебек. Трубалар ойнайынды. Шулак сезелемет, башқаша жырлылар. Башқаша жырлылар. Бұл сәйер түркімейді. Міне бұл башқарма түркімі. Момент башқармадыр ол бүтінлей бірінші татар рок түркімі біздің тарихта, хам шуны айтырға керек, августа алла бірса Қазанға келешек, хам теге реюнион исемле әйбір ішленшек енді. Шуңа көре 30 августа кетмегіз бір қойды. Башқарма түркімі ол фин татарлары түркімі. Аларның неде плюстары бар, алар ғумен совет мұхитінде теремелемеген. Алар пластинкаларды тұрдан магазинға баралар да алалар. Mesela міне бұл мужик, вегет, мұным достым Денис Бедреддин, Ғазалан аға неше ешінде, 60 еш ме? Үшінші қатыны қады бар, қатына 40 еш. Қияллар, қафетейіз. В общем, олай тәйді, мен бірінші түркімімні жиған едім 65-ші елда. Мен Битлсны шыттайдым 18 ешімде. Алдым, бардым магазинға, алдым бас гитары, ойнайым да, мен ұзын шашу сүрем. Андағы сіз фин татардан көрген бар ма? Алар шындай Авропа қатынлары кебек, әмі тұтышлары міне біздің Қазан қатынлары кебек. Көріне шындай, бара шындай Европа қатынлары, әмі міне ешіткейді, міне шындай болған шындай қалдер, әнді гүлшеға үленгейді, вот. И алар міне көз алдынан кетірегіз, алардан шей жиылышларында, Фредерик Каты орамында, міне бұл егітлер шығады, барабанларда, гитарада ойнай жырлар. Әлбәтті, шындай тәйсир алар тудырған, міне Қазан қойықта міне Альфия Авзалы шыққайды, 60-шы жыларда клублар бойынша енді, алға айткенлерді жетерінде шилекке қағып ерерге, әйді баянға қошылып жырлары бізге мұңланып. Шылай, аларда әлбәтті бүк көп қаршылық тудырған башқарма түркімі, әмі міне бұл яштар, алар фин мұхитінде яшилар, алар Европа яшлары, алар Европаша жырлыш тилектері бар аларының. Әмі алар шылай татарлар, хам фит татарларының кім екенлігі алар бір қачаннан ұнытмылар. Мәселен, башқарманың бар сіз азыны ойнадың версиясы. Қайынбей Сәнбәт, Илхам Шакиров версия, Қарас, мұнда баян жоқ. Мұнда фиатуралар, мұңлану шылайық жоқ. Кіші бек туры жырлай. Мұнда біраз вибрато бар, яғни міне ноталар біраз шайқала кебек. Ama elbette alardan bir donlıqlı aksanti sizləyindi, aksanti. Hem qalqdaki şeydə minət bu tatlar dürüst jırlamıdı. Bizə bütün beraber sen dürüst işləmişsin, dürüst yəsəmişsin, dürüst yürmüşsən. Bütün desə dürüst tügül. Mən dürüst işləyim. Nurbəkə aytır, sen dürüst beymişsin, Tufanım ödəniqə dürüst qoymuşsan. Mən aytır, dürüst yaşamışsın, deyirəm. Bizdən şey dürüst, Məsələn, mən Көмен мен сәйішлердің көптайында, мәсән, татарын көп түрлілігі, ол сондай, білмейм, бірінші білмейм, анымленші қуанмайша болмайым, мен аңламайым түсеткенде. Бізде әр районда өз сөздеріміз бар, әр өлкәдә өз акцентларыбыз бар, өз ашларыбыз. Біз әйдегіз бірге болдық, бірге бір түрлі болдық. Қазан татарлары кебек. Фин татарлары ғылмен олар Қазан татарлары кебек бола алмай. Biraz шетке кетем енді, анда бәлем бар танышға елем енді, анда ирлері фин татары, Раиф исемлі Хайрулла, қатыны Камиля ол Қазаннан. Ел қалықта менің яшайында өшілі бұслай
Ара дейсің деп, сен неге шулай сөйлейшің, менен білән, мен айтам, неге сен вообще көштің, сен бит Қазан татары. Чөнки фин татарлар безне аңламый. Мин алар белән кайта сөйләшәм, алар миңа акаеп торалар да, беренче нәрсә син бик тиз сөйлисең. Икенчедән без сезне аңламыйбыз. Бераз салмаграк, без багабыз әлбәттә. Вот шулай сөйләшкә кирәк, без төрле. Һәм менә башкарма төркеме ул төрлелеге белән күренә инде. Менә башка мөхиттә тәрбияләнгән кешеләр бөтенләй башкача музыканы уйный. Алга барыйк. Бу 70нче еллар иде. Менә бу 90нчы еллар, бу Саксок төркеме минем туган дисәк шәһәремнән Чаллыдан, бу 90нчы еллар, яме. Бу егетләр КамАЗдан акча алганнар, КамАЗ таркалганчы һәм шулай халык көйләренә альбом яздырганнар. Бу инде шундый катырак музыка. Мин сиңа карам. Һәм аларның җырлары хәзер карыйм мен ничек исеме? Саксок берлегәннән ничек җырлаганнар. Ул бөтенләй берлегәнгә ашамаган. Як нәрсә без ишетәбез? Татарлыктан бу татар җыры? Татар җыры. Ну бу татар музыкасымы? Не татар мигъмарияте кебек. Әгәр сез татар дип атыйсыз, бу музыка бу татар музыкасы була. Әгәр дә кешегә бу татар музыка түгел, аны ничек тә берничек дә әйтеп булмый. Әмма күренә инде бу Саксокта уйнаган кешеләр, алар әлбәттә менә шундый каты хард-рок исемле музыканы элек тыңлаганнар, һәм менә бу музыканы яратып, алар үзенең татар көйләренә аларны куштылар ничектер, әйме? Кай вакытта бу сәер итеп тыңлана, кай вакытта бик теге табигый рәвештә. Мәсәлән, мин берлегән җырны бик каты яратам, бу яктан чөнки мәсәлән берлегәннең мин күп версиясын тыңлаган бар. Әйме, халык җырлый торган, менә рок төркемнәр җырлый торган. Мен әйтәм, кай вакытта бу җырны бузып булмый. Вот белмим, исерек кеше җырласа да, аны ничектер астында ул шундый теге синең кодыңа үзеңә кергән җыр, шуңа күрә аны минемчә бузырга була. Менә шул тагын бер әйбер кеше әйтә, күп тапкыр күтәрелә проблема инде кеше әйтә, менә сез халык җырларын дөрес җырламыйсыз мәсәлән. Алай җырларга ярамый. Ягъни бар кайда халык җыры, ул кайда теркәлгән, алтын ноталар белән язылган. Менә булай монда бу нотадан булай күчәргә кирәк дип әйме. Һәм мәсәлән Денис Бадретдинның бар шундый төркеме, супер татар. Анда алар су буйлап җырын җырлыйлар. Һәм мин ишеткән идем, инде бер музыкаветлар, музыка белгечләре аларга язганнар, матур җырлыйсыз, әмма дөрес түгел. Бу халык җыры, мин нинди дөрестлек булсын анда, әйме? Мин халык вәкиле. Телим икән, менә шулай бүген җырлыйм. Мин аны бөтенләй җырламасам, менә шул вакытта сез бераз теге уйлап карагыз, нигә бу җыр югала икәнлеген. Киләсе төркем Иттифак төркеме әйтергә инде, әйме? Менә бу егетнең исеме Усал. Әйтеп тә булмый инде, әйме? Ботаник нинди Усал булсын. Бу Ильяс Гафаров. Ями Мюзикның директоры һәм Ями Мюзик лейблы 12нче елда барлыкка килгән, безгә инде 7 ел. Һәм без гомумән менә тере музыка белән генә шөгыльләнәбез. Ягъни без концертлар оештырабыз, без альбомнар чыгарабыз, без бу музыка турында мәгълүматны таратабыз. Иң зур проблема бәлки татар альтернативасының. Кавакта кеше әйтә, беләсезме, мин мәсәлән рок яратам, хип-хоп яратам, яки минем башыма да керми иде Google-да кертергә татарча хип-хоп. Ничек инде татарча хип-хоп булсын инде? Татарча джаз. Татарча металл астафирулла. Бар икән ул. Мәсәлән, Иттифакны тыңлый башласак, Иттифакның нинди бар шундый плюсы, алар үзенең теге минусларына татар әхәннәрен кертәләр. Мәсәлән, менә бар шундый җылы якларга дип атала. Монда Иттифак белән Мубай җырлыйлар бергә. Biraz kuşu var mı? Uzaktan biz.
И кушымтасы инде. Мында біз нәрсе көребіз. Мобай бик тиз генә укый, әйме? Һәм менә бу тиз укылышы аны бик табигый рәвештә яңгырый инде, татарча дип яңгырый. Әмма сез бу музыканы башка илләрдә ишеткәнегез бардыр. Мәсәлән, аны күбрәк теге фламенко, Испания, Карибы, әйме? Алар бит шулай җырлар бераз теге. I don't wanna stay and make to you to make feel шулай. Мобай просто аны урынына татарча сүзләр куллана. Ул мәсәлән чыга инде теге яратам дисәң син шуңлаңа шәмәгәндә I would like to say to you and stay you. Әйме, ул стинг кебек җырлый. Демәк, ул менә шул элекке моңлануны башка чаралар белән сезгә күрсәтә. Һәм сезгә, мәсәлән, бу да татарча җырлау дип. Әмма күренә инде Мобай башка музыканы тыңлаган кеше буларак без аны күрәбез. Киләсе төркем бу Зөлфия Камалова мен куйган идем. Сагыну җырын, әйме, Зөлфия Камалова менә инде мин әйтер идем шундый флагман түгел, мен әйтмәс идем менә мәсәлән ул кешене үз артына алып бара, яисә фестивальләр оештыра. Ул шундый илһамландыручы. Минем күп дусларым әйтә иде, мин мәсәлән элек русча җырлар язган идем. Аннары Зөлфияны ишеткән идем, менә татарча җырлый башладым. Чөнки мөмкин икән, ярый икән, язып була икән мондый җырларны. Мин мәсәлән менә 2004тә аның концертына бардым да, аннары мин кайттым өйгә, кирдем репетициями, әйтәм, парни, в общем, мы сейчас будем татарские песни петь. Всё. Алар берсе бөтенесе күбесе татарча сөйләшми кайвакта, менә татар музыкантлары. Һәм шулай итеп мин татар җырларын яза башладым, чөнки мин күрдем, менә мөмкин икән җырларны язарга. Ягъни мин яза башласам, мин шундый бердән-бер дивана булмый икән, берничәбез шундый бар икән дип. Бу гауга төркеме, әйме, бу бик яңа төркем, менә мәсәлән гауга төркемен алдык. Оскар Юнусов ул Бир шәһәреннән, Башкортстаннан, ул Турус мәктәбендә укыган кеше, аның бөтен белеме, татар белеме ул әти-әнидән алынган һәм бабайлардан, нәбиләрдән, әйме. Шуңа күрә ул башта инде рус җырларын язган, күп еллар буе, аннары ничек татар теленә күчкән. Әмма ул үзе дә әйтә, мин татар җырларын язмыйм, мин татар телле җырлар язам. Мәсәлән, бараны җыры Аха исемле. Аха, менә ул. Тыңлыйбыз. Гомумән монда бердән-бер шундый татарлыкка сылтый торган альбом, менә бу бас партиясе. Шундый, чөнки анда ноталар уйный бераз шундый көн чыгышчы. Ягъни бу инде чынлап теге поп-рок мисалы. Менә кушымтага кушабыз, мәсәлән, кая алыр ул. Менә бу. Сүзләрен алыштырабыз, мәсәлән, инглизчәдән I'd like to go on and вот булды. Бөтен теге татар аңгыраш моңа югалды кебек. Сау булыгыз. Гауга тиме. Менә Джуна төркеме. Они больше алмасы инде, яме. Аның турында сөйләгәч, Джуна төркеме бөтенләй башка мисал. Мәсәлән, Джуна төркемендә без күрәбез шундый яңа формат. Кайчан сүзләрне кемдер яза? Әйме, мәсәлән, Джуна өчен там Луиза Юнусова шигырьләре куллана, Йолдыз Миннуллина. Кем тагын бар иде анда? Ахмаджанов, Роберт Ахмаджанов бит. Роберт Ахмаджанов куллана иде. Музыканы берничә кеше яза. Аманда инструментлар, мәсәлән, гитаралар, баслар üstünlük etməyəndə klavişlər, ukulele яки кичкенә гитаралар, флейталар. Ягъни бу инде башка өлкәдән. Ягъни менә безнең бар төп линия рок кебек, һәм Джуна инжектор менә башка тирәдә эзли башлады үзлене, һәм аларның җырлары шуңа күрә бераз башкача яңгырый. Мәсәлән, барның иртә җыры, менә бу җыр, туктагыз. Капойтыгыз, бу берничә эшне җибәрдем. Менә бу Джуна, видеосы. Кая ул иртә җырын оркестр белән җырлар, мин интросын бераз укыйм, чөнки узын ул. Менә Сергей Прокофьев флейтада уйный.
сейчас курайся, чек Таминдарова Монглана мына просто, вот просто. Таминдаров же, да, вы? Помогаем. Mesela bu жерне алар алдылар да оркестр белән уйнаганнар, әйме? Монда минемчә беренче нигә шулай эшләгәннәр, алар дөресенкә бу җыр бик гади, анда һәрбер өлешендә беренче аккорд кына, әйме? Һәм анда шундый бик зур урын нидер яңа инструментлар өчен, яңа тавышлар өчен, яңа партиялар өчен. Һәм mesela бу башка юлны күрсәтә. Mesela нигәдер татар альтернатива күпчелек рәвештә менә кайдыр бара, менә рок музыкага яки хип-хопка, алар менә әйтә, кайвакта киләсен студияга әйтәләр, барма референс, ягъни башка трек, менә шуңа охшатып без сиңа бу трекны ясабыз ди, яисә микс ясыйбыз ди. А бу юлы mesela без эзлибез үзебезне Скандинавия урыннарында, яисә там Шотландия, яме. Mesela шулай итеп, mesela Мумбайны алсак, Мумбайның көче нәрсәдә теге тавышы белән авыр характерында гына түгел. Mesela шулай әйткәнемчә инде ул үзенең татар җырларын менә Кариб ритмнарына кушкан да, ничектер табигый рәвештә үрелгән, әйме? Джон да бу күбрәк теге инди фолкка тартыла җырлар. Һәм башкалар. Mesela кеше кайвакта безгә куя нидер кельт музыкасын әйтәләр, карагыз әле, аларда да пентатоника бар бит, ничек татар музыкасына охшаган. Мен гадәттә әйтәм, без ярты җир шарын яулагач, безнең музыка бөтен ярты җир шарына ошарга да тиештер инде. Шуңа күрә бернди бер юл яктан. Mesela Azad Sound System төркеме, әйме? Мен алдан алгарак китәм инде, бер проблема татар альтернативасы белән. Әгәр дә mesela сез аласыз композиторларны, алар гомумән өйрәнгән нәрсә ул Яхин, Музафаров, Насыйпов һәм башкалар. Ягъни алар нәрсәдер беләләр татар музыкасы турында. Әйме? Татар альтернатив музыкалары алар күпчелек хәвәскәрләр, яисә алар гомумән теге көнбатыш традициясына гына карый торган кешеләр. Алар гомумән белмиләр нәрсә безне бар иде элек, әйме? Нәрсә белән эшләргә. Аларның нигезе юк. Алар чиктер менә караңгыда кебек йөриләр. Mesela Azad Sound System ул яктан бераз уңышлырак, алар нәрсәдә өйрәнгәннәр, mesela аларның бар Сарик Сайдашның Әдән диңгез җыры версиясе. Монда күренә инде менә кеше төрле илдәге булган стильләр белән эшли. Һәм гомумән уйный белә. Һәм үзенең уйнау осталыгын күрсәтә ала. Шулай. Киләсе бу бараш төркеме. Бараш төркеме мисалында бу металл. Ягъни менә күренә инде алар озын чәчле барысы да. Әйме? Әмма бу бик кызыл мисал дисәң, бараш төркеме Алабугада барлыкка килгән. Һәм алар үзенә Болгар дип шутлый. Әйтә, без Болгар музыкасын уйныйбыз. Ну, Болгар тарихына гезләнгән. Менә бу күзлекле егетнең өлкән абыйсы Булат Гыльванов, рәссам. Әйме? Бәлки аларның берничә текстларын да яза, алар ничектер альбомнарына рәсемнәр ясый. Икенче аларның текстларын яза Илдар Шафиков, ул архивта эшләүче егет, бик шундый безнең зур дустыбыз инде. Ул шулай ук теге, алар гомумән күбесе татарча сөйләшмәгән, менә алар өчесе по-моему рус кешеләре гомумән. Менә бу күзлекле генә егет, аның исеме Астыга ничек исеме саным. Исемен оныттым инде. Ул үзен хәзер мин Джонатан Линдейв дип атый, белмим нигә. Татар исемендә әйтмәй белмим. Вот. Әмма алар бараш дип, бараш ягъни ул шундый елан, әйме? Һәм алар бөтен җырлары менә Лачын дип атала, Хуннар дип атала. Менә мин яраткан җырлары аларның Сөмбел Навруз дип атала. Сөмбел Навруз. Хәзер аппаратура янмаса, кая ул? Менә
аңлашыла. Инде кеше қоясың, айтасың, ну, бұл татар музыкасы, татар музыкасы неге? Ну, мында пентатоника бар, алар дедір бұрынғы риваят сөйлер кебек, бұл татар музыкасы кебек енді. Әмма мында негізі күнбатыш музыкасы. Барат түркімі. Бұл темаларға біз көшеміз енді. Әмма мен тағын бірнеше біріне қоясым келе, оларға керек татар музыкасы бик түрлі. Mesela менің яратқан түркімім, мен күлмеймін. Оның есіме шотын аған, мында бұнды жыр. Сіне көз алдыда кере алама, эстрада кіші шығады, мұнда жырны жырлай. Татар жыры, мәселен, шығады. Гүлназ Сафарова, шатнаған түркімі, бұл қыз наркоман, сөздері, амашқан. Анда жоқ. Бұл бір әйбір, еме, біз нәсе анарға тиіш, нәсе альтернативны плюсы. Мен мәсем бұл түркімерім бүтінсін фанаты түгіл. Әмі мен шылой рәуішті әшлейм. Әгер де мен айтылар, нәсе тыңларға кере екен, кіші айта, мен сен нәсе яратасың, айта, мен метал яратам, айта, мына. Я кіші айта, мен рокны яратам, айта, мына сын тыңларға керек. Әйме, я кіші айта, мәсән, сен радив алқанатының фанаты, мен айтам, мен алқанатының фанаты түгіл, мен аңа бір жыры ұшый. Әгер де мәсән келсе, гитаристі айта, әрдев айда концертті іштірабыс алқанатының, мен бүтін күшімні шума көрем. Қоям, чөнки бұл музыка нәрседен әйбәт, үзлері кіші, үзлері язған. Міне кіші айта бит, өзгәрі жері болған еді түрлі сөзші, бізде зор проблема бар, бізде башқа жыршылар бек көп. Матур жыршылар бар, киімдері бек зауықлы, тауышлары мен бір қашан жыр аламам. Яки менің бір досым бар, мен жырлар яза аламын, жырлар яза алмай. Хамалар ғұмыр бойы міне бұл 500 жырны жырлап отыралар. Mesela неге сізге қойғандар Сәлим бабайына, ол бет шындай проблема. Неге туған тілге башқа музыканы ойлап шығырға керек мәді, жырлысы келе бет, жырлысы келе бет, башқа просто тілесен енді музыканы алабыз да. Хам қауақтақы жайта бетін, туған тіл бик матур кей болса да, нешек тіл міне кішіні юқлата. Ол тек гимн көбік яңғарамай, туған тіл. Шуңа көре, mesela Эльмир Низамов әлифте башқа версиясын yazған, шындай тегі, ғырур версиясын. Mesela бар тағын бір әйбір проблема енді бұл татар музыканың дүния көлем көрсету, һәм кіші айтайында, әлбәтті бізге ең мұхимі шитке шығарға, бүтін кішіге бұл музыканың тегі матурын көстерге. Әмі нешекті ең білген қазір бір татар жыры, ол бұл жыр. Бұл Айгел есімлі, Айгел Гайсина шағудағы яшаушы қыз. Аның бүтін жыры русша. Міне ал. Әмі азақта міне. Сен қашасың, мен табам. Сені ярай ұрталам. Яғни кіші татар жыршысы боларақ, Айгелдің татар жырлары бар, ол татар сөздерін кірткен бұл музыка. Хам сіз бәгердеме түнде ерсеңіз, қазан бойлап қайоқта бұл музыка машиналардан ештілі. Демек, бұл бей популяр музыка, хам татар музыкасы. Міне біз көшеміз темаларға. Неде проблемалар ғымымен бар, проблемаларда хам шешілушілері. Mesela міне Эльвира апа айтқан еді аккордлар бар. Әгер сен тілесен де жүріне аккордлар қоланып ойнай башайсың гитарада, сенің нешенші тақта татар музыкасы біте башлай. Чөнки, гитарада бик ауыр именно татарша яңғыратыран музыканы ойнарға. Екінші проблема міне күнбатыш. Яғни міне біз бүтініміз күнбатышқа тартылған кіші. Менің бүтін яратқан музыка ол күнбатыш музыкасы. Мен сұрасылай, сені ятқан жыршы, мен айтам, бідаймен албырын. Илхам Шакиров түгіл, Вафир Акзатуллин түгіл, бик яратсамызда менің шым міне бұл инзур кіші. Чөнки ол менің теге онымны ашқан, меңа яңа горизонттар көрсеткен кіші. Шул бір әйбір. Инструментлары, яғни гитара, баслар, барабанар қоланып, алар бүтінісі де ғымен татар инструментлары түгіл, қайбір перкуссиярдан ары енді, бар бізде, mesela шулай алифте қоландырған дәф, шындай зор барабан, ол бас тауышы шығара. Яғни біз шығабыз да гитараларда татар музыкасын ойнай башлайбыз. Гитара, бас, гитара, ол
татар инструментлары түгел. Син әгәр дә шундый инструментны аласың икән, димәк син башкача уйлыйсың. Мәсәлән, сез алсагыз думбраны һәм уйный башлыйсыз. Сезнең башка музыка чыга. Сез баянны аласыз икән кулга, сездә бөтенләй башка җырлар языла башлый. Мин мәсәлән аңлыйм, каякта мин бер җырны гитарада җырлый, көйли башлыйм инде. Аннары мин мәсәлән клавишларга күчәм. Әйме? Каякта мин шулай утырам һәм минем бар баян берничә, мин аны уйный белмим, ләкин аны тарта башлыйсың, анда бөтенләй башка яңгыраш килеп чыга, башка ноталар кул бармаклар астында. Димәк, бөтенләй башка музыка барлыкка килә. Бик мөһим бер ул паттерннар теориясе, ул минем теория, ул гомумән бөтен заманча мәдәнияткә тарала, һәм ул өчен зур проблемасы. Мәсәлән, без алабыз татар кухнясына, әйме? Һәм әйтәбез, нинди заманча татар кухнясы бар? Мен әйтәм, менә Түбәтәйдә кысты бургерлар. Нәрсә ул кысты бургер? Менә без алдык кысты быйны, тыктыганда бургер, һәм ул кысты бургер. Нәрсә ул? Ягъни без, ну бит ул татарча, ул бит кысты бый, әйме? Әмма ул заманча, бит ул бургер. Яисә без алабыз татарча с дизайнны, әйтәбез, менә бу була, мәсәлән, толстовкалар, яисә там long sleeve'лар, нәрсә. Әмма менә монда лаля чәчәге булачак. Бу бит заманча. Заманча. Әмма бездә бит татар мәдәнияте, нигә менә кагаз лаля чәчәге бар монда. Ну, мәсәлән, мисал өчен, әгәр сез рус дизайны булса иде, менә монда кокошник, әйме? Бу бит рус дизайн дип әйтәбез. Кем аңлар рәвештә хәзер урамда кокошник киеп йөри икән, беркем дә йөрми. Ә безгә без әйтәбез, менә калфак, ул заманча татар киеме, мәсәлән. Вот бөтен кешенең кыяфәте, татарлыгы калфактан тора. Мин кайта әйтәм, менә кеше йоклаганда калфакны сала да, ул татар булып каламы, яисә татарлыгын югала икән. Түбәтәйне сала икән, все татар булмый икән. Татар Түбәтәйне киде, татар. Шул бер проблема. Паттернлар теориясе. Аншлай музыкада, мәсәлән, кеше әйтә, ну, бездә татар музыкасы нәрсә булырга тиеш? Пентатоник, әлбәттә, пентатоника беренчектә булмый. Әлбәттә, баян булырга тиеш һәм моң булырга тиеш. Мен әйтәм, моң, баян һәм пентатоник булмаса татар музыкасы буламы соң? Юк, булмый диләр. Мен әйтәм, ну, Сайдашевны алайса тип чыгарга кирәк, бөтенләй татар музыкасыннан, әйме? Яисә мәсәлән, четверканы ишеткән Алмаз Монасыйповна. Беренче аккордлан ишетәсең, анда бөтен татарлык юк. Әмма Алмасовый бит татар кешесе. Димәк, ул татар музыкасын яза. Шул зур проблема. Әмма ул нәрсәдән килә? Ул яңа традиция өйрәнмәү. Мәсәлән, шулай миңа әйтә татар музыкасы, мин әлбәттә кайда тирәнгә китә башлыйм, әйме? Мен әйтәм, менә безнең борынгы бабалар, мин бер кашанда күрмәгән, белмәгән, ишетмәгән, менә булай музыка язганнарды. Мен әйтәр, юк җанашым, менә бар иде мәсәлән Яхин, син башта Яхинны тыңлап кара. Бәлки аннан нәрсә дә алырсың ди. Демәк, мен Яхинны миңа өйрәнүгә авыр. Һәм бернинди курслары юк, мен Яхинны тыңлыйм, һәм миңа теге консерваториядә укымаган кешегә нинди белемнәр бирәләр, яме? Чөнки миңа мәсәлән күбрәк аларның иҗаты күбрәк илһам бирер иде. Ягъни менә заманча татар музыкантлары, заманча татар иҗатчылары, алар менә ничектер еракка китәләр, яме? Алар менә 100 елда эшләнгән әйберне белмиләр. Мин дөрес әйткән, мәсәлән, бөтен татар дизайнерлары яшелне ясый, яшел костюмнарны, алар 18нче гасырда, 19нчы ясалган теге күлмәкләрне шулар белән алар рухланалар, яме? 20нче гасыр вакытында булган бер-берне дә кызыксыныр. Мәсәлән, безнең беренче катта анда бар Фаик Тагировның рәсемнәре, яме? Фаик Тагиров ул бик яхшы мисал. Менә кеше күренә инде 30нчы-20нче гасырлар вакытлары инде революция, инкыйлаб вакыты, Сулф, Лев, Маяковский, конструктивизм, авангард һәм менә бу гарәп хәрефләре күренә инде. Кеше ул вакытта яшәп, үзенең татарлыгын күрсәтә, яме? Ә без кайдыр менә еракка китәбез дә, ул вакыт белән кызыксынмыйбыз. Һәм зур проблема бәттә тел. Мин хәзер ул берне сизә башладым, белмим, бәлки мин башыма инде ул теге бераз бара, менә бу реформа башлангач мәгарифтә кеше килә дә әйтә, мин телим дизайн ясарга, яки мин это татарча укый белмим. Әйтәм, кайсын илһам табасың алайса? Ну, ничек син мәсәлән яңа заманча татар күлмәген ясыйсың? Каян беләсең син аны? Син бит укый белмисең. Мин аны беләм, менә гитараны булай эшләргә кирәк, менә монда узын чәчләр булырга тиеш. Белмим, анда ниндидер хөкүмәт ягыннан теге тыелган препаратлар тыңлый җырларга кирәк. Менә бу регги булачак, яме? Әмма ул регги түгел. Регги ул яшәү рәвеше. Кеше кайдыр утрауда яши, ул аның религиясе, яме? Аның ышанулары һәм башкалар. Ягъни, яисә мен Ирландия музыканы яза башлыйм.
Әйтәм, ну мен беләм анда зәңгәр төсләр, менә шундый кыллы инструментлар, менә мин сезгә язам Ирландия музыкасын. Ләкин ул Ирландия музыкасы булмый бит ул. Һәм кирәге дә булмый. Мин дә шулай ук, димәк, мин бит көнбатыш кешесе түгел, тулы рәвештә, мин татар кешесе. Әмма мин үземнең татарлыгымның бөтен байлыгымны белмим, әйме? Һәм димәк, нәрсә дә минем плюсым? Минем мөмкинлегем бар булай берне өйрәнергә. Һәм ул безне мондай бергә алып килә. Аның исеме кая ул? Шиксезлек. Әйе. Шиксезлек нәрсә дә? Гомумән, мәсәлән, музыканы алсам, әйме? Музыка, менә киноның тарихы, аны ничә ел анда әйткәннәр? 15 елмы? Казанда, мәсәлән, 2004-тә умумән бер дә татар төркеме булмаган иде. Без теге елны Таткультфестны оештырганда, бездә анда 30 башкаручы иде, төркемнәр, соло башкаручылар. Һәм алар бөтенсе, теге бөтен күп төрлелекне күрсәтми торган җырчылар, анда күпчелек килмәгән әле. Мәсәлән, бу юлы Алла бирсә Таткультфестка аерым бер рэп сәхнәсе булачак. Чөнки рэперлар кубалар, аларны ничектер итәргә кирәк, алар чөнки алар үзләре ялкаулар. Һәм бер-берсен сүгәргә генә яраталар, менә сидер бергә җыелышып концерт уздырган ничектер теләмиләр, әмма һәм шуны мин оныттым әйтергә инде, безнең шул проблема бар, менә композиторларда да шундый проблема бар. Без әле уйлыйбыз ничек җанлы музыка уйнарга, ә хәзер вакытта бөтен музыка җансызга күчә бит инде. Хәзер бөтен әйберне компьютерда кеше яза, үзенең бүлмәсендә утыра, гаджетлар җыя да, һәм бер үзе генә музыканы яза, әйме? Андый кешеләр, минемчә, безнең татар альтернативасы җитми. Гадәттә ул кеше татарча сөйләшми, алар үзен татарлыгын теге аз гына сизәләр бәлки, ләкин алар менә әйтә алмыйлар, мин моны музыканы яздым, ул татар музыкасы дип. Әйме, мәсәлән, сүзсез музыка, татарча электрон музыка сүзсез, ул татарча була аламы? Анда баянны кертмәсән. Әйме? Мәсәлән, без беләбез бар рус электрон музыкасы, һәм аннары чит ил газеталар язалар. I will feel in this music Siberian cold. Менә монда Сибир салкынлыгы сизелә бу музыкада дип әйтәләр. Яисә I feel the revolution of 90s and 80s. Менә бу инкыйлаб, ахани сизелә бу музыкада. Әмма монда бу гади музыка. Шулай ук минемчә никадәр татар иҗатчылары үзен иркен хис итсәләр, безгә тагын да яхшырак булыр. Гомумән, минемчә бик зур плюс нәрсәдә? Татар альтернативасы, думаю, татар җаманчы мәдәнияте, ул бик теге underground. Ул беркемгә дә каршы тормый, аңа беркемдә дисенкә зур теге тартылмый да, аңа бертем зур һөҗүм ясамый. Ул теләсә кая үсә ала. Әйме, аны беркемдә теге рамкаларга кертми. Мәсәлән, ну татар эстрадасының бар рамкалары. Кеше әйтә, буны кеше тыңламый, моны ярамый кертергә. Яисә татар театры, ма кеше йөрми, моны куярга ярамый. Яисә әйтәләр, моны биергә ярамый, моны кеше биемәс, әйме. Бу шигырьне язарга кирәкми, без аны җинтеккә кертмибез. Монда гомумән кеше тамашач турында уйларга тиеш түгел, ул үзенең менә бу шундый бик сәер, шундый куркыныч һәм бик бәхетле вакытта ничек тагын алга барырга һәм мин үрбәкне кайвакта кабатлы, мин ничек бик каты итеп ялгышырга. Ул аны әйтмәгән инде, ләкин безнең төп максатыбыз бик каты ялгышырга һәм башкаларга күрсәтергә кая бармаска кирәк иде дип. Һәм башка безгә буннар шуның өчен рәхмәт әйтерләр. Ләкин бәлки дә без ялгышмабыз да, кайбер безнең иҗатыбыз мәңгелеккә калыр. Шуның белән рәхмәт. Булды. Сораулар булса рәхмәт. Сораулар булмаса, безнең минем белән фотолар бар, сезнең 8 штук там. Булды. Мин лекция алдыннан анда WhatsApp-ка җибәргән инде бер плейлист, безнең теге елны, мен әйтәм инде, минем бар бер дустым Айнур исемле. Аның хатыны хәзер Абадай төркемендә җырлый, әйме. У меня такая, Радиф, я еще не представлял, что он же гуглит татарский рок. Вот шул проблема. То есть, сез мин бөтен әйберне эзләгән бар, мин гомумән кайвакта мин дә үзем нинди төркемне ишетәм, һәм алар бик начар уйныйлар, әйме. Мен әйтәм, әгәр дә кеше үз иҗатын күрсәтә икән, яки үз җырларын яза икән, әйме, аны һичшиксез сынарга кирәк, аны ничек ярдәм итәргә кирәк. Менә минем анда WhatsApp-та бар плейлист, анда 100 җыр,
Ну, қарарсың да сылтамасы бар. Біз аны теге елына форум алдынан шығарға едік, чөнки миңа бик сәер еді менә шулай бер, татарлар бүтін жерде яши, музыканы Казанда гына язалар. Теге кеше Прагада яши, mesela, бүтін чыганаклары бар, әйме. Ул теләсә инде концертка бара ала, Лондонда кеше ясый, ләкин алар мал җыялар, акча эшлиләр, һәм теге Самантыда үткәрәләр. Кеше Америкада яшәп Саманты үткәрә. Әйме, шул кадәр мөмкинлекләр, теләсә инде экспериментлар ясап була, теләсә инде кеше белән, анда бит кеше яңалыкка гел тартыла. Менә сиңа яңалык бөтенләй белмәгән халык, белмәгән тарих белән. Тәкъдим итсәң, юк, бераз менә бәлеш, шәк-шәк. Сез мөхәммәд тук булыгыз, әйме. Менә безне биюбез, 5 хәрәкәттән биюбез. Битте. Менә без шундый халык. Рәхмәт. Без кире шәй эчәргә, әйме. Минемчә, халыкта менә без Ильяс белән барган идек, бер 3 еллык фильм төшерергә инде, иммигрантлар, татар мигрантлары турында. Без бардык, теге акча басасы иде инде. Без коуч-серфинг кулланган идек, теге ягъни тапкан идек кешеләрне. Һәм 1-2 сәгатьтән соң бөтен темалар бетә, әйтәбез, you know we are playing Tata music. What's Tata music? Без хак куябыз сезгә дип. И басасын төрмәгә кеше дә. What is that? It's cool, man. Is it on iTunes? Is it on iTunes? И нашла китә инде. Кеше менә бу хип-хоп, алар акыллары ачык, әйме? Алар бик теге шиксез фикерлиләр. Һәм кеше игътибар итми. Кайсы телдә язылган, әгәр ул шәп яңгырый икән, демәк ул кеше кызык икән. Сез үзегез беләсез, mesela, мин татарча яшәмәгә кадәр рус кешеләре килә, әйме? Алар туктыйлар да, гомумән чөнки андый рус чаралары гомумән юк. Кай җирдә әле Казанда, урамда сезгә хаваскар музыкантлар нидер бер сәер музыка уйнаялар. Татар музыкантлары шулай эшли. Аларны күпме сүксәләр, әйме, һәрвакытны. Кичә дә сүккәннәр иде. Вот. Шуңа күрә минемчә мөмкинлекләрне кулланырга кирәк. Безгә шундый хәзер безне шул кадәр кысалар да, ләкин безне уйлар, менә без шул вакытта көчсезләнәбез. Без хәзерге вакытта бәлкем безнең иң көчле вакытыбыз минемчә. Без хәтта теләсән эшләбез. Һәм иң зур проблема без ул теләсән эшләргә теләмибез генә. Булды. Әйе. Безнең музыкантлар белән чынлап та шундый проблема ул, чөнки сез кичә һәрбер белән чыгып уйнап кирдегез. Yok, просто мен 2 төркемдә, мен 3 төркемдә уйныйм, просто мен или 4 төркемдә уйныйм. Yok, музыкантлар белән проблема юк, просто һәрбер төркемнең шәхси теге тарихын беләм, әйме? Yok, анда проблема күбрәк mesela минем өчен проблема минем музыкантларында 2 кеше генә аңлый инде мен җырлыйм. Әйме? Минем бараклаешница Баяру, ул Алтай кызы. Алар Алтай телендә 70 мең кеше генә сөйләшә. Күз алдына китерегез, нинди хәлдә ул, әйме? Һәм ул миңа кушылды, ул сорады, ты про что вообще поешь? Бер кашан да кеше сорамады икән, нәрсә турында мин җырлаганны, и ул миңа тәрҗемә итте бөтен текстларны, һәм ул җырлаганда аңлый инде, mesela, аларда уртак сүзләр бар. Әмма шул проблема. Mesela, менә Аният әйтә, алар җырларны язганда, алар аңлаталар инде. Бу җыр нәрсә турында, нинди фикерләр монда керткән, әйме? Һәм башкалар, чөнки ул булырга тиеш. Әгәр син булай гына уйныйсың җырны, сүзләрен дә аңламыйча, белмим, аның теге каян бу ноталар барга килгән аңламыйча, әйме? Димәк, җырда шундый уртача була. Әгәр дә син ниндер кертәсең дә фикерләр яисә аңлатасың, менә бу әйберне аннан алган идем дим инде, кеше аңлый. Күбрәк шундый илһам чыганаклар була, шул кадәр музыка яңгырашы да яхшырак булачак дим. Музыкантларда, белмим, проблема минемчә менә шул кеше ничектер хәзер вакытта җырлар аз яза. Менә без чыгарабыз конкурсны. Анда бөтен кеше нигә башка, элек булган җырларны җырлый. Мен йөзләгән бар җырчылар бит инде, башта матур итеп җырлый. Нигә тагын безгә тагын 100 җырчы шундый? И тишек матур моңлана әйтем. Ярый, син нәрсә буласың? Өмер буе җырлап үтәсеңме син? Начар җырласың, яме үзе җырларны язсын. Менә шул авторлар җитми безгә. Вот шулай әйтәм инде. Музыкантлар җитә, авторлар җитми. Хәтта кичә, mesela, Илгиз Шәхразиев Миләшләрем җырларын җырлый иде. Миләшләр җыры күпме ел инде? 94 елда язылган ул. 92-дә минем сеңлем җырлый иде, 8 яшьтә. Миләшләрем җыры менә инде гомер буе бара. Картаймыйча. Кайчан башка бул, кайчан менә болын турында, белмим. Сөмбел чәчәге турында җырлар булачак. Тагын нәрсәне? Тагын сораулар. Сез Ира Смелый турында эшләгән. Нәрсә? Ира Смелый
Ну, вообще-то миңа текст язган кеше. Ну, менә кичәге метро чәчемнең хедлайнеры булырга тиеш иде татарка. Һәм ул Алла бирсә Таткул фестка киләчәк, чөнки ул без аны үгетләдек альбом яздырырга. Ул башка ул татарка персонажы ул вирусный булырга тиеш иде. Бер тапкыр гына карагыз кызыл татарка тип татарча рэп укый, ну еще батып әйме. Аннары ул тагын бер ике җырны яздырды. Һәм без аны әйттек, әйдәгез, менә тагын берничә программа төзегез, шуңа күрә мин бер текстны яздым, Саид Илрур бер текстны язды, Дали Амирхан аңа текстларны язды инде, шуңа күрә булачактыр инде нәрсәдер анда. Әһәмияте. Мен әйтмим, что ул сезгә бик каты ошар. Миңа mesela мин бер качан ошо текстлар язганым юк. Мин теләп теге башка мин гадәттә кешегә текстны язганда, мин үзем җырлый алмаган темаларга кагылам, дилим. Яисә бик романтик, яисә бик ачык. Мин кичә Абадарига җыр яздым, анда без чыктык урамга, что-то яз безне шаштыра, мин монда әйберләрне җырлый алмыйм. Менә Адаля, рәхимет. Синең өчен. О, шәп җыр шундый, рәхмәт. Вот шундый бер. Татарка туна беләбез бит инде. Ну, бар шундый берничә мисал, кеше татарча белмичә гомумән татарча җырлый. Яки мин монда күрмим теге зур потенциалны дөрес әйткәндә. Кеше аңларга тиеш нәрсә җырлаган. Яртылайча булса да. Нәрсәсәкә джукбоксны, джукбокс төркеме аларның барны тамырлары Казаннан, күптән анда яшәгән, аларга биргәннәр шундый тәкъдим. Минемчә үзгәреш җирендә берничә шундый матур гына булган җыр, менә алар арасында бу күп бураны, әйме. Һәм дөрес әйткәндә кайчан куялар үзгәреш җирен әйтәр, менә бу үзгәреш типы. Чын гына яңа музыка. Мен әйтәм, ничек инде чын булсын ул 2019 елмы? Нигә айса 54 елда шундый җыр язылган, менә мондый. Мәсәлән, Олег Лунстрем 54 ел. Нинди аермасы бар? Яисә менә бу. Монда Фасихов көйін тавышын кушасыз да, менә сезгә үзгәреш җире килеп чыга. Ләкин бу 2019 ел түгел, бу 54 ел. Гомумән бу беренче тапкыр татар оркестровкалары ясалган җыр. Шул зур проблема. Кеше нигәдер артка карый, әйтә, менә безгә зәвыклы музыка кирәк, кешегә ошый торган теге кимсенмик, бездә дә яхшы музыка бар. Мен әйтәм, ну бөтен кешегә охшап булмый бит инде әйткәндә. Мин үзем бер кашан татар җырында күрә алмыйм, нинди татар җыры булсын мәсәлән. Мин анда күрсәм, минем бөтен тормышым бетәрдер инде. Һәм бөтен егетләр дә анда үзен күрә алмый дисәң дә ничек булсын ул. Без әлбәттә кайта менә шул эстраданы альтернативны татар эстрадасына альтернатива дип кабул итәр. Мин әйтәм, без караңгы бүлмәдә кичкенә генә караңгы теге тараңгы төстәге мәче кебек. Безне беркем дә күрми дә, сизми дә. Ләкин ничектер куркыныч. Нәрсә дә бар анда. Вот. Мин күрәм инде, мәсәлән, эстрада шулай стагнация кичерә бит. Ул бит үзен кабатлый, әмма һәм алар мәсәлән хәзер яңа усул таптылар, алар заманча музыка яздыра торган битмейкерларга мөрәҗәгать итәр һәм музыканы алалар. Мәсәлән, Элвин Грей шулай эшли. Әйме, ул специалист эшли, аның музыкасы бик заманча яңгырый, ләкин ул шулай ни хәзер татар музыкасы мин белмим. Ул әлбәттә яңа горизонтлар ача. Ләкин мин бик шатланыр идем, әгәр дә мәсәлән Элвин Грейны тыңлап кеше татар җырларын яза башласа. Шул. Аның теге тамашачы саны мине бик гаҗәпләндерми, чөнки ул бик популяр музыка. Менә аңа ияреп җырлар язучы кешеләр әле күренми. Мәсәлән, Нурминский ияреп кеше җырлар яза башлады. Мин уже күрәм инде. Шундай ук тавыш белән җырлыйлар татарча рэпларны. Ярай, яхшы бит инде. Димәк, кеше башкаларны илһамландыра. Менә шулай. Закка киттеме, юкмы? Яисә сез тора алмыйсызмы инде? Паркларда, ну карагыз, мәсәлән, Кабан күлендә, Кабан күле теге елны ачылгач, Йылдыз җыйган инде был плейлистны, мин җыйган идем был плейлистны. Анда адъекты Ксюша Шачнева, рус кызы, һәм алар бераз кушалар инде, кеше просто сөйли анда, ну бөтенләй татар музыкасы булмасын дип инде. Шуңа күрә төрле музыка яңгыр, Кабан музыкасында, Кабан күлендә. Ширек күлдә анда Даша Куракова исемле куратор, ул шулай бик яратып, мәсәлән, Бумайды һәм Шакировны тыңлый. Ул чынлап тыңлый. Яратып, теге фишка өчен түгел. Һәм сайлый анда татар музыка яңгырый.
Ул шундай әйбердән тора инде. Аксенов паркында бәлки бөтен җирдә юк бит ул музыка дөресен әйткәндә. Теге халыкта мин күрәм кеше йөргән да әйтә, а что это все по-татарски, что это, сколько можно? Поставь что-нибудь по-русски. Мен әйтәм, бу татар шәһәре. Все. Татар шәһәрендә татар музыка яңгырга тиеш. Башка җирләрдә болай да байтак инде. Вот, белим, сез теге әйтәсез ничек рәсми рәвештә чыгарга. Менчә хөкүмәт нәрсәгә алына, алга да бик начар чыга. Әгәр дә мәсәлән квота чыгарсалар нидер теге 50% булырга тиеш, менә тиеш. Анарга худсоветлар китерделәр һәм без бөтенләй юкка чыгачарбыз. Чөнки без худсоветка туры килмибез. Вот. Минемчә кеше аңлый бит ул менә музыка тартыла. Мәсәлән, без хәзерге вакытта лейбл белән йөзләгән документлар төзибез, чөнки безнең музыка кафеларда яңгырый. А кафеларда ул ачык һавада, димәк, ачык территория, аңа гариза булырга тиеш. Без теге каршы түгел дип. Мәсәлән, Түбәтәйдә музыка яңгырый, татарча музыка, заманча татар музыкасы. Ширәм ресторанында, кая башка урыннарда. Алар бит аңлыйлар, анда алар куя алмыйлар теге гадәти генә теге бию көйләрен. Аңа ашап булмый бик яхшы рәвештә. Мәсәлән, башкармага бик ашап була икән. Шуңа күрә, әмма нәкъ савыклам шул процесс белән шөгыльләнәбез без, чөнки без күрәбез ихтияҗны. Бәлки аннары мәсәлән безгә мөрҗәгать итәләр, безгә бар каталог, анда 500 трек, ул бер тәүлек буе уйнап була бу музыканы. Пожалуйста, куясыз һәм паркта тәүлек буе мондый гына музыка яңгырайчак. Ләкин бу эш алып барыла таба. Бездә хөкүмәт турында әйтсәң инде, мин яратмыйм берне дөрес әйткәндә хөкүмәтне. Ләкин без күрәбез татар теленең кыскан вакытта, менә алар бит чыга алмыйлар нигәдер теге күрсәтә алмыйлар үзенең каршылыкларын без теге мәҗбүри укытуга дип индеме. Ләкин алар башка усуллар күрәләр. Мәсәлән, хәзерге заманча татарча проектларына ярдәм күрсәтү. Мәсәлән, Болашак университет шулай татарча заманча проект бит, әйме? Бәлки мин бик начар бер әйтәм инде. Бәлки ул кысалар булмаса, без моны монда киңлектә эшләмәс идек тә. Мәсәлән, менә без Таткул фестивален шулай куштырган идек. Без сөйләшкәндә безнең шулай бар шундый проект, хәзер без 10нчы елларда язылган шундый пластинкалар, бу лекция әйтелмәгән инде ул. Бар иде шундый шкатулка, куясың да шундый тәлинкә металлдан. Амонтындай зыңгылны иде. Тан-тын-тан-тан-тан-тын-тан-тын-тан 5 тавышка. Алар 180-100 штук бармы? Иелидә сакланалар. Без аларны цифрга күчерәбез дә, безнең бөтен танышларыбызга Казанда, Русиядә, чит илләрдә бирәбез һәм безне ала берсә шундый ук дис чыгачак, ягъни борынгы күп кеше ишетмәгән мелодияларга нигезләнгән яңа җырлар. Шулай ук мәсәлән хөкүмәт безгә ничектер ярдәм итте, менә лаборатория булдырырга. Без җыйдык төрле Казанда таралган композиторларны, шагыйрьләрне, музыкантларны һәм алар бергә менә музыка яздырдылар, яңа җырларны. Дөрес әйткәндә, менә мин аларны тыңлаганда, мин бик сәясәтләндем, чөнки алар бөтенләй башкача фикерлиләр. Мин андый мәсәлән җырлар яза алмас идем. Менә мин кичә чыгыш ясаган Гафаров Сити исемле төркем белән, анда күренә кешеләр бөтенләй башка теге бэкграунда, әйме? Анда мәсәлән Ренат гитарист, ул күренә, ул мәсәлән шундый блюз ярата торган, шундый прог-рок ярата торган. Анда битмейкеры күренә, ул күбрәк шундый хип-хопка тартыла торган. Зөләйха Камалова шагыйрәсе, ул бара шундый теге, белмим, романтик кызмы, әмма аның шундый бик зур горурлыгы, кыюлыгы бар, әмма бер яңа темалар күтәрергә дип. Шуңа күрә башка җырлар чыга. Мин менә мондай берләргә зур өмет ем. Шул. Талыплар юкмы? Сез аңлайсызмы, мин бу турыда бик күп сөйләм, чөнки бу минем яраткан тема, миңа бер тапкыр бар шундый, мин шуны әйтим дә, без таралабыз, әйме? Бар шундый режиссер Сергей Потапов, ул Минзәләдә спектакльләр куя иде, Алтын битлек лауреаты, һәм ул бер тапкыр алып килгән иде спектакльләр Нәүрүзгә, ә мин аның белән интервью ясаган идем. Без утыра идек Башкорт драма театрының декорацияларында, Камалның зур сәхнәсендә утырабыз прямо. Антигонада. Амнысы сөйлейбіз, ол айтам, мен бик тиз кеше, мен бик күп нәрсе эшләргә яратам, бик тиз генә. Мен айтам, слушай, син минең кебек инде, типа. Бөтен нәрсәне бер юлы эшлисең. Ол айтам, мен 2 тапкыр үлгән идем. Айтам, интервью яхшы башланды. Айтам, син үлгәндә ди, башта син шундый наркотик эффект кебек, башта бик авырта, нәрсәдер. Аннары теге син шундый йокымсырау, һәм башта күзләр күрми башлый, син ормак магнетизмы башлый, һәм иң соңгысы ул колак. Сез үлгәндә инсанга бер ул тавыш булачак. Һәм иншалла ул мин үлгәндә матур музыка яңгырайчак. Мин матур музыка үлмәячәктем дип. Шуңа күрә музыка ул гомумән
безгә Аллаһ Тәгалә биргән зур байлык. Мин белмим нәрсә белән эшләр идем, музыка булмаса. Шул, все, тәмам. Текст.